Менә хәзер без Казанның нәкъ уртасында Муса Җәлил һәйкәле янында Бөтен дөнья татар киңәсе башкарма комитеты коллективы җыелдык. Белгәнебезчә, герой шагыйребез Муса Җәлилнең тууына 110 еллыгына багышланган митингта Бөтен дөнья татар киңәсе башкарма комитеты коллективы катнаша. Бүгенге көндә төрле регионнарда, чит илләрдә безнең татар оешмалары тарафыннан оештырылган зур чаралар уза. Муса Җәлил. Bu isim bizning har birimiz uchun izgi. Bu isim Çin мәгърәсендә гражданлык батырлыгы һәм шәхси каһарманлык билгесе. Ватанга шиксез тугрылык һәм мәхәббәт символы. Үзебезчә без шиклибез аны түгел. Билгеләми гомер озынлыгын, еллар саны, картлык җитүе. Бәлки менә шушы үлем безгә мәңге бетмәс яшәү китерер. Мин ант иттем, җанны кызганмаска, саклар өчен халкым, илемне. Йөзәү булса гомерең, син барсында шушы юлга бирмәс идеңме? Шатландыра безне көн дә илнең бер яңалышын ишетү. Нинди зур көч! Читтә үз-үзеңне халкың белән бергә хис итү. Татар шигъриятендә бар шундый шагыйрьләр, аларга 2 тапкыр халык шагыйре дип исем бирергә кирәк булыр иде. Чөнки Хәсән Туфан да, Габдулла Тукай да, Фатих Кәрим дә, Муса Җәлил дә, алар барысы да 2 тапкыр халык шагыйрьләре. Муса Җәлил әгәр дә әсирлеккә эләкмәгән булса, вафат булган булса, беренче җыр иҗаты белән дә татар шигъриятендә тарихта калган булыр иде. Ләкин әле аның иң көчле җыры Моабит дәфтәрләре җыры. Димәк, 2 тапкыр шагыйрь. Хәсән Туфанның төрмәгә хәтле, зинданга хәтле язылган шигырьләре дә бик матур һәм ул чын шагыйрь каләме тарафыннан язылган. Инде зинданда утырып чыкканнан соң ул тагын да күбрәк язды. Ул әгәр дә үлеп калган булса да ул шагыйрьләр тарихына кергән булыр иде. Инде иреккә чыккач та ул 2 тапкыр халык шагыйре. Фатих Кәрим дә шулай ук зинданга хәтле шагыйрь булып өлгергән кеше. Әгәр дә ул зинданда үлеп калган булса да ул татар шигъриятының тарихына калган булыр иде. Ләкин әле ул сугышка китә. Һәм аның хәрби сугыштан кайнар репортаж буларак язган шигырьләре белән ул 2 тапкыр халык шагыйре. Менә шундый язмышлар бар. Кайберәүләр никадәр генә узак яшәсә дә бер тапкыр шагыйрь дә була алмый. Кайберәүләргә нинди генә язмыш китерәсен, нинди генә кара язмыш китерсен, ул һәр вакыт иҗат итә, ничек тә булса җаен таба, аның шигырьләре төрмәне дә бәреп чыга. Менә Муса Җәлил шундый шагыйрьләрнең берсе, ул зинданнарны ярып чыкты дип яза аның турында Наҗар Нәҗми. Хәтта фашист тегермәне тарта алмады, анда сине дип язып чыкты Наҗар Нәҗми. Менә шундый ул Муса Җәлил. Бер Казанда гына, хәтта Татарстанда гына, хәтта Россиядә түгел, бөтен дөньяда Җәлилнең бу датасын, бик датасын искә алалар. Мәскәүдә дә, Санкт-Петербургта да, Уфада да, башка бик күп шәһәрләрдә бүгін кичәләр, конференциялар уза. Һәм менә без дә бүген 1 май мәйданына җыелып Җәлилне тагын искә алабыз. Кая гына барсаң да, әгәр дә татар халкы нинди ул дип сорасалар да, без горурланып, татар халкы ул Тукай шикелле, татар халкы ул Муса Җәлил шикелле дип әйтәбез. Чыннан да әгәр дә кем татар халкын, аның бәгырен, җанын, аның аңларга теләсә, ул һичшиксез Тукайны, Җәлилне укырга тиеш. Бүген тагын бер истәлек булды. Бүген Әфган иленнән Совет гаскәрләрен чыгарган көн, 15 февраль. Бу бер караганда бер-берсенә бәйле эзләр түгел шикелле, ләкин ниндидер бер символик мәгънәгә ия. Мин 1985 елда сугыш вакытында Әфганстанда булган идем. Һәм шул вакытта мен солдатларга Муса Җәлил шигырьләрен укыдым. Алар миннән үзләре сорап Муса Җәлил шигырьләрен укыдылар һәм мин шунда шак катып
карап тұрдым, ғажалаптан қарап тұрдым. Олар бір шиғыр оқырмасын тағын оқы деп, мағаби дәфтерлерін тулысынша диярлық менден оқытуын сұрағанлар еді. Мына шул вақытта, шунdan қайтқаннан соң мен бір шиғыр яздым. Мен Жәлеліні оқыдым. Тау бетінде, хәрби частта, қашқан шағы ұйқының, палаткада солдатларға мен Жәлеліні оқыдым. Сөйлеп бердім yazmışında, сөзге сөзден бәйләнсін, жерде мұллық артқан шақта артсын шиғыр бәясы. Тирайынтын, шымды тынлық, келмей сөзсіз жатасы, көктегі ай әйтірсіңлі, гильятені балтасы. Оқы дейлер тағын оқы, көңіл мұңға сусаған, іште алар таңға қадар шиғыр тұлы тұстаған. Жәлелнинди болған дейлер, шын шағырмы, усалмы, нәрсе айтым, мен өзім де бүгін аштым мұсаны. Шағырларының язмышлары, ұртақ ақыры көресің, мабитқа ақшаттым мен пұли шарқи түрмесін. Ел бойына шиғырларының түшкен шақта тиражы, шиғыр оқып таң аттырдық, үніммі бұл, миражмы? Бәсі орта шағырының афат келгенде илге, солдат болып атакыға барды бүгін Жәлелді. Тау бетінде, қарби шаста оқыдым мен мұсаны, шушы түнні менім үшін бар кіші намысланды.